ел элек Казанда Идел буе халыкларының милли мәгарифен үстерү максатында Чуаш, Мари, Удмурт, Мыкшы, Калмык, Башкорт, Якут халыкларының берләшмәсе оеша. Бу берләшмә уйлап кына карагыз әле, бер ел дәвамында халыкларның милли мәгарифенә караган бик күп мәсьәләләрне туры юл ача. Туган тел укытучыларын укыту һәм әзерләү башлана. Туган телләрдә укыткан мәктәпләр булдырыла башлый. Туган телләрдә китаплар бастырыла һәм иң мөһиме милли китапханәләр ачыла. Әмма бу шәп чаклар, матур чаклар, халык күңле ярсып чапкан чаклар ни аяныч, озакка бармый, гомерле булмый. Бер елдан берләшмә таркала. Әмма кайчандыр халыкларның кайнар йөрәгенә салынган бу чыралар әле дә сүнмичә, сүрелмичә пыскып тора кебек. Әдәм нужасыз, юл йомышсыз булмый дигәндәй, җаныңа кирәкле сукмаклар җаның теләгән тарафларга илтә дә куя бит, әй. Кукмараның Пүчинкә Кучук авылы борынгыдан ук Мари белән татар халкының бер-берсенә таянып, җилкә муен терәп, бер-берсеннән үрнәк алып, күңел хушлыгында һәм күңел кушлыгында гөрләп яшәгән җирләрдер. Биредә гомер-гомергә марилар татарча, татарлар марича, чәт-чәт өздереп, шатнатып, рәхәтләнеп сөйләшкәннәр икән. Хәтта әле дә беренче тапкыр сүзгә сүз бәйләгәндә кем икәнлеген тиз арада гына абайларга да авырсынырсың. Сагынып көттек ел буе. Biz менә бәйрәмләр бит Сабантуй бәйрәме бергә үткәрәбез. Бүтенебез шунда мариларда барабыз. Мари кимләр белән, ниләр белән маричада җырлыйбыз, нитәләр. Чәйм шултен, унавла һәм силаштыганда. Амин. Леонид абый Исхаков кавым башлыгы, авылның иң дәрәҗәле аксакалы. Диндә карт вазифасын башкарса, Мари халкының ата-бабаларыннан килгән борынгы динендә әйдәп баручы иң абруйлы кеше дигән сүз Мирдә мәктәпнең Кенәвел фольклор ансамбле җитәкчесе. Төп һөнәре буенча Леонид абый укытучы. Озак еллар буе Пүчинкә Кучук мәктәбендә башлангыч сыйныфларны, математика, физика фәннәрен чип-чи мари телендә укыткан мөгаллим. Үз колагың белән ишетмәгән булсаң, ышанмас идең билләһи. Сез укыганда мари телендә укыгансыз икән. Мари телдән укыдым. Монда укыдыгызмы бу мәктәптә? Иске мәктәптә бу бит. Яңа мәктәп, 80 елларда салган мәктәп. Димәк, монда иске мәктәптә ул вакытта мари телендә укыталар. Мари телдән, только русский язык кына керә. Мен даже 8-нче классны бетереп Арчага укырга барганда толком русчада сөйли белмим. Хәтта советлар заманы тудырган кысыр елларда, ашчылыкның күпчелеккә буйсынып яшәгән заманнарда, бар халыкларның бер куәскә салып булгаткан чорларда хәтта ки Мари халкының үз милли мәгарифе, ана телендә җитәрлек микъдарда җыелган аң белем бик күп атаклы шәхесләрне бу дөньяга биргән була. Иван Кырлә, Михаил Казаков, Мишурин Әзмәкәй, Сергей Чавайн, Михаил Игнатьев, шагыйрьләр, язучылар, журналистлар, хакыйкатьне үз туган телендә ачучылар, милләт язмышы өчен кайгыртучылар бүген аларның портретларына карап, вакытында күтәрелеп, әмма ныгып өлгермәгән халык язмышына уфтанасы гына кала шул. Атнасына хәтта менә 3 сәгать кенә җитәме ул юкмы балаларга? Конечно, җитми. Но анысына рәхмәт әле. Яшкараларга барасың кайсы вакытта. Мари телене ишетеп булмый инде. Урысча сөйлиләр, бөтенесе урысча сөйлиләр. Авылда ярар, авылларда марича сөйлиләр. Яшкараларда безнең сөзе менә Казанга барсаң бит ишетелә, татарча телдә ишетелә. Шуңа татарлар, сезнең татарлар бит шул тел буенча бик ни хаты торалар. Пеш моторда рвезе Но в основном сейчас что татары, что марийцы, что русские, да, стараются говорить по-русски. Приходят вот с малых лет, они говорят по-русски. Стараемся, чтобы они не забыли, чтобы изучили, любили свой родной язык. Без своего родного языка и другие языки не выучишь. То есть вы начинаете, вот первые уроки, с чего начинаете? С 1 класса мы начинаем изучать, как приветствуют друг друга. Так, вот. То есть вы начинаете с того, что здравствуйте, до свидания, мама, папа. Вот с этих простых слов? Да, с простых слов начинаем изучать свой родной язык. Но это же деревенская школа? Деревенская школа. Ну, то есть здесь же как бы марийцы, правильно? То есть да.
это их родной язык, то есть они уже из семьи приходят уже без знания языка. Но они говорят мало. Янга кырау төшсә дә, халык йөрәген катыра алмас. Мари халкы да үз җаена тырыша-тырмаша, кулына кергәнен җилгә чәчкәнче җиргә бөртекләп сала бара. 2021 елда Кукмара районында бердән-бер мари телен укыткан Пүчинкә Кучук мәктәбе Татарстанда яшәгән халыкларның телләрен саклау һәм үстерү комиссиясенең 500 мең сумлык грантына лаек булган икән. Ул акчаның бер өлешен иң зур һәм дә иң тирән ярык йыртыкны ямауга тотканнар. Дистәләгән еллар мәктәпкә кайтарылмаган, мари теле һәм әдәбияты буенча искергән, таушалган, йыртылып, ямау өстенә ямау салынган дәреслекләр урынына бар сыйныфларга да әле буяуы исе аңкып торган, тышлары көн яктысында ялтырап күзләрне камаштырган өр-яңа басмаларны сатып алып кайталар. Эти новые учебники пришли в 2021 году. Даже приятно на них смотреть, приятно на них держать и приятно изучать марийский язык. Ну, что-то изменилось вот в самой программе, в самом содержании или нет? Ну, и, конечно, время идет вперед, все же там же какие-то изменения есть. Для развития логического мышления различные задания, упражнения есть. Очень интересно заниматься по этим учебникам. Но в любом случае самое главное то, что они как бы есть, так? Есть, да, есть. Потому для что... каждого ученика есть отдельный учебник. То есть, ну, проблема, то есть, была, да, до этого? Проблема была в том, что учебники были старые. Әмма вакыт дигәннәре күз йомганчы ялт-йылт үтә дә китә шул. Федераль кануннар буенча 5 елдан 5 елга яңартылырга тиешле булган, 2018 елда ук нәшер ителеп 4 ел узгач кына күкләр кодрәтендә мәктәпкә өр-яңа булып кайткан дәреслекләрнең быел инде вакыты чыга барса да, мәктәп китапханәсен яңартырдай, тулыландырырдай, туган тел укытучыларын, мәктәп җитәкчелеген куандырырдай хәбәрләрнең әлегә авылга төшкәне юк. Китаплар яңарту өстендә Татарстан Республикасы особенно ул бик каты эшли. Әгәр дә инде менә мари телләрендәге яңарту буенча яңадан әзрәк әйтик тырышыбрак китсәләр, яңадан китапларны яңарту өстендә эшләсәләр, китаплар кайтса, тагын да якынрак, тагын да җайлырак булыр, балаларга да укырга җайлырак булыр. Аннары бит инде безнең дәүләт имтиханнары бирү турында тагын бара бит ана теле буларак, алар буенча да безнең балалар күбрәк катнашыр. Мари Республикасынан берәр инде китаплар кайтамы бүген, юкмы? Безгә бүген көндә әнә шул только алды грант белән китаплар кайтара алдык. Бу инде 21 елда иде. Ниндидер теге менә әдәби әсәрләр. Әдәби әсәрләр ул укытучылар үзләре генә Мари Республикасы аша үзләре язылып, анда килешүләр белән шайтыр көне үзләре укытучылар үзләре өчен генә алалар. Үз акчалары хисабыннан иде, әйме? Үзләренең хисабыннан үзләре дәресләр түгел инде, үзләренә әйтик булышыр өчен дәресләрне үткәрер өчен, практика өчен, теория өчен үткәрер өчен үзләренә әсбаплар кайтарталар. Мәктәпләр бит алар сабый баладай, ни дисәң дә шуңа бер сүзсез ышаналар. Тагын 3 ел көтәргә дисәң көтәләр, карышмыйлар, түзәләр, чит ятларга сер бирмиләр. Яңартылган федераль кануннар буенча Рәсәйдәге бар уку йортлары федераль исемлеккә кертелгән дәреслекләрдән генә файдаланырга тиеш. Бу исемлектә дәреслекләр бар икән, аны дәүләт сиңа бушка бирүне гарантияли. Әмма бу федераль канун ни хикмәт бар фәннәрдән кала, туган телләр буенча дәреслекләр белән мәктәпләрне тәэмин итү мәсьәләсенә килгәндә генә коела да төшә бит шул алгыры. Туган телләр буенча һәр милли республиканың үз дәреслеген үзе нәшер иткәне билгеле. Өлкәләрдә басылып чыккан һәм федераль исемлеккә кертелгән дәреслекләргә заказны мәктәп я үз төбәгенең мәгариф министрлыгы аша бирергә мөмкин. Моның өчен заявкалар һәр уку елы азагында җыела башлый. Я көтеп торырга түземлеге җитмәсә, үзе турыдан-туры мәктәпнең хуҗалык эшчәнлегеннән, макулатура җыюдан, кишер, суган үстерүдән җыелган акчасына сатып алырга мөмкин диләр. Мәзәк, шаркылдап көләр идең дә үз башыңа төшмәсә.
Мәктәпләр, төбәкләр, идарәләр, министрлыклар әйләнәсендә туган телләр буенча дәреслекләрнең язмышы шулай убырлы карчыкның әчтер-пештер сихренә эләккәндәй әйләнә дә тулгана, булгана да бөтерлә. Я күрше нәшриятләр дәреслек бастырмый, мәсәлән, мари теле белән быел шулай булган, район идарәләре биргән заказларыбыз үтәлми дип зарлана. Мәгариф министрлыгындагылар заявкаларны авыллардан кыскыч белән дә тартып алып булмый дип акланалар. Һәр чак шулай. Балта түгел, агач гаепле. Кемгә ышанырга да белмәссең, кайда шын, кайда ялган, кайда гамәл, кайда гоман. На каком этапе происходит вот это белое пятно, которое не позволяет учебникам дойти до школ? Законом, федеральным законом об образовании в Российской Федерации, организация обеспечения как государственных, так и муниципальных школ отнесена к полномочиям органов управления образования. То есть в нашем случае это Министерство образования отвечает за обеспечение учебниками, за обеспеченность учебниками как по удмуртскому языку, так и по татарскому и марийскому языку, русскому родному языку. А для школ, находящихся, например, школ с изучением удмуртского языка в Республике Татарстан, то это Министерство образования и науки Республики Татарстан. То есть тут они должны урегулировать свои отношения. Или школа самостоятельно закупает за счет субвенции, которая предоставляется всем образовательным организациям. Ну, там на обеспечение учебного процесса называется, в том числе на закупку учебников и учебных пособий. Да. Федеральный перечень, он общедоступный, реквизиты издательства есть, можно найти, можно заказ в издательстве делать, или закупает централизованное Министерство образования Республики Татарстан. Татарстан мәгариф министрлыгы биргән рәсми саннар буенча 2021-2022 уку елларында чуаш теле буенча Татарстандагы мәктәпләргә 1446 дәреслек, удмурт теле буенча 393 дәреслек, мордва теле буенча 99 дәреслек алынган булган икән. Әмма түрәләр отчет бирә, мәктәпләр искергән дәреслекләр белән җафа чигә. Хәтта Балтачның иң күп милләтле 200-гә якын удмурт баласы, 30-га якын мари баласы укыган Шипья авылы мәктәбенә дә дәреслекләр моннан инде 12 ел элек үк кайтартылган булган икән. Мы здесь изучаем как родной язык 3 часа, а вот Мариэл, к сожалению, уже во многих школах они изучают как государственный 1 час. Вот даже мои родственники уже, племянницы, они плохо знают, владеют родным языком, они больше общаются на русском языке. А мы все-таки еще вот преподаем, и они хорошо владеют. Белмәссең бу дөньяныкын, теле сайкан, иреп таралырга торган, күңле әрнегән, үзенә кереп бикләнгән, заманның катлаулы иләвеннән үткән, киләчәге, булмышы инә өстендә, кыл өстендә йөргән, әмма әле дә яшәү дәрте сүнмәгән халыкларның пар чыгарып йөрергә, үз хокукларын дауларга, якларга, дәреслек белән дөрестлек эзләргә хәле бар микән? Туган телләрне укыту мәсьәләсен көч-хәл белән тарткан мәктәпләрнең дә сүзгә, үнгә катнашмыйча, нишләргә белмичә үзгәләнгән чаклары бит. Бу халәттән күңелне эчке киренкелек били дә ала. Түбәләп торучы бу вазгыятьне тырнак белән генә сөреп булмас шул. Әмма кемгә дә булса чабата башын борырга вакыттыр. Чөнки тәгамең тулы, мул, күңелең киң булганда гына, киштәләреңне китап, җаныңны Тукай әйтмешли ак нур биләгәндә генә, бездән соң калачак буынга туган тел кебек мәңгелек истәлекне калдырып булырдыр. Эх, үзең теләгәңне кулың белән генә тартып ала алсаң иде. Юк шул, бер акыллысы әйткән бит, шимбәне үтмичә Җомгага барып җитеп булмас ахры безгә. Әгәр дә өстәлмәләр, китаплар, әсбаплар яңадан өстәлмә кайтарса, ул бик зур файда булыр иде. Инде безнең менә бит телләрне саклап калу дип әйтәбез. Телләрне мари телен, татар теле буламы, мари теле буламы, шуны саклап калу өстендә бик каты эшлибез. Димәк, тел калырга тиеш. Тел калырга тиеш. Телне калдыруның инде тагын бер шул мәктәп булып тора бит инде авыл җирендә. Мәктәп булмаса, әгәр дә мәктәп булмый икән, аның теле дә булмасы. Әгәр дә әти, әни белән, укытучы белән, бала белән бер бөтенсе бергә килешеп эшли алмый икән, тел бетәчәк. Димәк, ихтыяҗ бар? İhtiyaç var elbette.
Çünkü biliyorsunuz bizden halklar arasında tugan tel bilen tanışıp giderge tilekçiler büyük küp. Yaşlar arasında şundaki kişiler aşırı. İnde balik bulgan kişiler arasında şundaki kişiler de var. Lakin kuzganışka karşı şunu aytıp bula. Şunda bizden milletlerimiz boyunca sıfatlı zamança şeralarga dayanıp yazılgan yüzürtkişiler bik az. Bizden bu proyektimiz bu haletini üzgertirge deyip barlığa keldi deyip ümitim var. Ama siz onu mektep için yazmadınız. Biz mahsus rəvişdə məktəblər için yazmadığız. Çünki məktəblər için anda başka şaralar, başka prinsiplar işlənələ biz şunday türlü yaşdaki kişiler için yazamız. Bizden üzüretkeç, самоучитель. Әни үшін аласы мәктәпләрдә нәкъ менә ул үз урынын таба килә. Нәрсә белән бәйле бу? Biz yazabız, lakin elbette bizden yardımcı şunday üzüretkeçler bulsa da mektep işlerinde bu üzüretkeçlerini elbette kullanıp bula. İdел буе халыклары байлыгын, татар, мари, удмур телләрен үзлегеннән үзләштерү өчен бар көн күрешен, сәләтен, ихтиярын бер мәгънәгә салган. Телне белү буенча 10 татарыңа торган, удмурт милләтеннән булган телче галим Алексей Арзамасов әйтүенчә, халыкны туган телләренә китертү гаять дәрәҗәдә читен һәм дә җаваплы эш. Телсез калдырган заманнар белән ялан кул көрәше булмас. Максатларны чаралар аклый диләр. Бу чараларның вагы да, олысы да юк, чөнки тамчыдан диңгез җыела. Әни хәтле менә шундый ярдәмчел чаралар, менә шундый әсбаплар, китаплар күп булырга тиеш. Минемчә күп булырга тиеш. Чөнки biləsiz, һәр üzüretkешнең, һәр дәреслекнең үзенчелеге бар бит. Balalar türlüden türlü, okutuşlar da türlüden türlü, kişilerinin biləsizmi sayılavı bulurga tiyiş. Mümkünlüğü bulurga tiyiş, değil mi? Hukuku var anın andı, sayılav hukuku bulurga tiyiş, değil mi? 100 ел элек нәкъ менә Казанда Идел буе халыкларының милли мәгарифен саклау өчен милли берләшмә төзелә. Бу җәмгыять алып барган эш нәтиҗәсендә милли телләрдә мәктәпләр ачыла. Туган тел укытучылары әзерләнә башлый. Хәер, бу данлыклы чырлар тарих битләрендә генә калса да, аның чырасы әле дә сүнмәгән бит. Нәкъ менә Казанда, Татарстанда яшәгән халыкларның телләрен саклау комиссиясе ярдәме белән Идел буе халыкларының татар, мари, удмур, чуваш телләрен өйрәнү һәм дә өйрәтү өчен Алексей Арзамасов язган үз өйрәнгечләр дөнья күрә башлады. Менә бу үз өйрәткеч, ул нинди принципларга корылган? Беләсезме, беренче чиратта без кешеләрне сөйләшергә туган тел белән танышып, сөйләшергә өйрәтәбез. Совет вакытындагы дөреслекләр күбәсендә грамматика принципы бик шундый көчле иде. Бала, мәсәлән, китапны ача, нәрсә белән ул очраша анда, бу китапның битләрендә грамматика. Грамматика баланы һәм баланы гына түгел, башка кешеләрне куркыта. Анда бик күп кагыйдәләр, аларны еш вакытта син аңламыйсың. И беләсезме, телгә ниндидер шундый курку хисләре уяна. Кеше курккан әйбердән гомумән килми куркка, әйме, куркса. Ул ниндидер шундый хис барлыкка килен, грамматика куен булса, тел белә телне әйләнә булмый инде. И вот хәзер шундый эшкә куркудан ташланырга, ничектер вот шундый дөрес юл күрсәтүче сүзләр табырга кирәк, кагыйдәләр табырга кирәк. Тел ул бер яктан карасак логика өлеше бик зур. Чөнки математика бер яктан карасак һәм минемчә беләсезме, тел бу шундый иҗади күренеш. Бу бик шундый кыен булган, кыен корылган дөнья.
и психология, жан, күнел, моң деген нәрсе бар анда телләрдә. И без ниндидер теленең дөньясына керсәк, чинап та без теленең шундый күп кырлы буын сизеп барабыз. Һәм безнең китаплар бу юлда ярдәмчел булсыннар. Татарстанда дөнья күргән китаплар Идел Ныкрат елгалары буенча халыкларның милли мәгарифе диңгезенә кушылып ага тора. Удмуртиянең иң зур милли мәктәпләренең берсе Кузевай Герд исемен йөрткән гимназиядә бүген 600-дән артык бала белем ала. Гимназиягә максатчан кергән һәр укучы мәҗбүри рәвештә туган телен өйрәнә икән. Александр, ну я смотрю у вас на уроке вот столько наглядных, как говорится, пособий. То есть это и одежда, украшения, я смотрю здесь вот какие-то плакаты. Все-таки создание вот этой национальной атмосферы очень важно, даже во время учебного процесса. Конечно, да, очень это важный момент. Мы стараемся учить нашим детям привить любовь не только к языку, но и ко всей нашей культуре удмуртской, к обычаям, к народным традициям удмуртского народа. Поэтому дети это должны все видеть, все это чувствовать, все это слышать. Уровень владения языком у этих детей, когда вот они пришли в 1 класс, можете оценить и сейчас, вот уже по прошествию 3 лет? Ну, дети к нам приходят совершенно не знающие удмуртский язык. И пройдя уже вот 3 года мы уже проучились, можно сказать, что наши дети уже показывают результаты, потому что они участвуют в различных олимпиадах по удмуртскому языку. Мәктәп милли мөхитне, балаларда туган телгә булган мәхәббәтне, олыларда бу мәхәббәтне булдыруга мөнәсәбәтне төрледән төрле чаралар ярдәмендә булдырырга тырыша. Гимназиянең үз фольклор ансамбле, удмурт телендә мультфильмнар җитештерү студиясе һәм ата-аналар өчен, балалар өчен тел өйрәнү түгәрәкләре эшләп килә. Татарстанда нәшер ителгән үз өйрәнгечләр удмурт халкы теленең өметле киләчәгенә үз өлешен кертә бара. Учебники учебниками, но тем не менее мы понимаем, что дети разные, дети меняются. Учебники так быстро меняться не могут. И поэтому очень важно, чтобы у нас были методические пособия, материалы, которые мог бы учитель использовать здесь и сейчас. И, во-первых, вот пособие, видеоконтент, мультфильмы создают сами педагоги, а во-вторых, нам в помощь вот такие пособия, как самоучитель Алексея Андреевича Арзамазова «Моначим». Вот ребенок, когда видит, что его папа или мама взяли в руки самоучитель и сидят, что-то учат, выучивают, пытаются родному языку научиться, это ведь тоже мотивация для ребенка. Безусловно, безусловно. Безусловно, когда ребенок видит, что родитель чему-то учится, будь то родной удмуртский язык, либо чему-нибудь другому, ребенок, он же прежде всего, для него очень важен пример. И понятное дело, что у него большая заинтересованность в том, чтобы изучать язык. Они где-то совместно могут изучать язык и друг другу, может быть, даже помогать. Шулай, минем ызбам кырыйда дип яшәр чаклар түгел, ташулар агар чаклар, ташларны җыяр чаклар. Үз вакыты булган халыкның гына үз тормышы, үз яшәеше, үз өметле киләчәге була диләр. Үз вакытыбызны көтәргә вакытыбыз калды микән? Ой, моланты юлдаш, шогыртын шалын бәгеп, Ой, моланты юлдаш, шогыртын шалын бәгеп, Глобализм тегермәнендә дистәләгән халык тартыла, вакланып тузанга кала дигәндә, башкайлар уйга кала. Бу халәткә, бу касафәткә, туган телгә карата булган бу мөнәсәбәткә, бу вазгыятькә китергән төп сәбәпләр нидә? Кайсы заманнарда гоман белән чынбарлык арасындагы бу чикне без югалттык? Кайсы заманнарда бу тормыш театрында үз сәхнәбездән коры калдык? Баш рольләрне уйнарга базмадык. Гомумән, без белгән, өйрәнгән тарих
тарихта булды микән мондый мөмкинчелек булган икән, булып онытылган гына икән. Туган җирендә, туган туфрагында күңелләре әле җырлаган халыкның йөрәген аның туган теле яшәтә бит. Бу тирбәнешнең тирбәнүе булганда гына халыкларның бөек тарихында нокта урынына күп нокта куярга буладыр дигән өметләргә һичшиксез бирелеп яшисе килә.